Татар эстрадасында аны гитаралы егет диләр. Үзенең «Там сине» дип җырлавы белән кызларның башын әйләндерде. Сүз хыялый җырчы Илназ Сафиуллин хакында. Бүген ул татар шоу-бизнесының актив вәкиле. Җырлап йөрүе белән генә түгел, эшчәнлеге белән дә. Әйбет шунбай. Гәүһәр җирдә ятмас. Татарча дискотека, интернет-сайт, клиплар төшерү, милли кибет тоту. Буларның барысында Илназ башкара. Җитмәстә соңгы вакытта русчада җырларга керешкән. Бизнесмен җырчы белән әңгәмә алга таба. Başta şaltıratıp radyodan anı yazdırarlar biz. Onları direkt тип барат. Күнне төне эшкә чумган Илназ Сафиуллинның тоту шактый кыен, тәүлеге минутлап бүленгән, проектлары күп. Бүген ул татар эстрадасы хакында язучы бер сайт авторы, сәхнәдә җырлый, җыр дөньясы яңалыкларын интернетта күзәтә. Бу папарацци инде бу. Монда клипларны кертәм яисә видеорепортажлар белән соңгы. Илназ җырларын 2002 елда яза башлый, ә аңа кадәр гитарада уйнарга өйрәнә, зур тырышлыклар белән. Ләкин танылган композитор Зиннур Сафиуллинның улы сәхнәгә чыгуга чын күңеленнән ышана. Гитараны ул мәктәп елларында чиртә башлый. Гитараны бер ай бер кемгә бирмәдем. Миннән аны менә ала алмадылар, чөнки мин аны өйгә алып киттем. Мен әйтәм, бер айдан соң китерәм. Һәм бер нинди теге нидидер бер кем каршы килмәде. Һәм шунда өйдә иртәнге 3-кә кадәр бармакларны каната өйрәндем менә. Шул рәвешле мәхәббәт аңлату аңа танылу алып килә. Бу җыры бүген дә популяр, концерт саен җырлый. Әлеге җыр һаман да, әле клибы да булмаган җыр. Әлеге җыр ул минем нидидер менә шул йөзне күрсәтә торган җыр инде. Яшьлеге чибәрлеге булуга карамастан җырлары мәхәббәткә генә кайтып калмый. Яшьләр хакында да бар музыкаль әсәрләре. Иң мөһиме җырда үзенең татар икәнлегенә ачык күрсәтергә кирәк ди Илназ. Киләчәкне бүгенгесен сайлый. Дискотекаларында милли рухта оештырырга тырыша шоу-бизнес остасы, ләкин шул ук вакытта артык кызык китәргә дә ярамавын аңлый. Татар дискотекасы икән ул. Анда күбесенчә татар музыкасы булырга тиеш. Һәм дискотека булгач, белергә кирәк, менә бу төп әйберне тамашачы килә, нидидер артистларга карарга түгел, ул биергә килә. Дискотека сайт икенче нәрсә булса, җырлар яздыру беренчесе. Бу эш өчен Илназ студиягә юл тота. Соңгы вакытта егет рус җырлары белән мавыгып киткән. Блеск твоих глаз, тепло твоих рук, вкус твоих губ манит меня. Рус җырларын чыгару, менә радио, хәтта республика күләмендә чыгару да бик зур менә авырлыкларга, менә шырарга туры килә. Ә инде Мәскәү дәрәҗәсе бөтен Россия күләмендә минемчә әле менә эшләргә бик күп. Һәм белмим, якынча 3 ел миңа бирегез, 3 ел. Ләкин татарчасында нотырга җыенмый, репертуар контрольдә, мин туган телендә дә җырлаячакмын ди. Ә син мине ярат, хыялларым канат, мин күкләрне мең кат урармын. Бүген Илназ күп кенә җырлар авторы, клиплары бар. Моның белән генә шикләнергә җыенмый егет. Һәр эшнең үзенең нидер асыллы кыенлыклары һәм нидер рәхәте бар. Инде сайлаганмы икән әлеге юлны, димәк, моңа нидер теге каршы килеп булмый һәм үсәргә генә кирәк. Әлбәттә, проектлар күп. Тырышкан тобар диләр. Берничә елдан рус эстрадасында гитаралы татар егете барлыкка килсә, аптырамагыз. Ул кайчандыр татарча әйтеп гитара чиртә башлаган Илназ булырга мөмкин. Нияз Рахман, Рөстәм Җәләлиев, Казан телерадиокомпаниясе.